Hayırlı kişisiz Müslüm televizyonisi tapşıların qarysız yanılıqlar çıxarılışı bilen studiyada men Rima Avzalova jilligimizde bolgan waqıgalar turunda qısqaça. Özara salım hökumət proqramısı xalqdan jilgan akça hökumət yardımı bilen 4 tapqır arttırıp qaytarala. Bu jilliklerini tiklendiru boyunca köprek işler boşqararga mümkünlik biri. Avul halkın burçıgan köpçilik problemalar negizde özara salım yardımı bilen şişiliş taba. Tüben tabın avul jilliginde özara salım hesabına boşqarılgan işler turunda Liliya Şeymiyeva. Жерлік халқы өзара салым ақшалары хисабына яшәү көнкүрешне яхшырту мөмкин булуын аңлап, стрессылар җыйганда тоткарлыклар күрсәтмәгән. Дәүләттән кайткан ярдәм белән исәпләгәндә барлыгы 2 миллион 300 мең сум акча җыеп алынган. Бу акчаларга Тугаш, Тегермәнлек, Югары Табын авыллары зиратларында карт агачлар киселгән. Югары Табын авылында балалар мәйданчыгы урнаштырылган. Авыл зиратлары койма белән әйләндереп алынган. Авылыбыз җирлекләрендә быел байтак кына эшләр эшләнде, үзара салым акчасына шул хисаптан инде yollar тигеләү, безнең мәчет һәм спорт площадкаларының брусчатка җәю, памятник скверларның алдын керә торган эшләренә брусчатка җәю һәм инде безнең дом культура ихатасына тоже койма куелды, зиратларыбызны әйләндереп алдык. Җирлектә 339 хуҗалык исәпләнә. Аларда 900-гә якын кеше гомер кичерә. Авылда яшин дип тормыш көтүләре күренеп тора. Йорт ихаталар каравылы күбесенең капка алдын чәчкәгелләр бизи. Нәкъ шушы җирлектә күпләп чәкчәк пешерүчеләр, как куючылар, кул эшләр белән шөгыльләнүчеләр, бакчаларын әллә нинди дизайн белән ясаучылар яши. Авылларда юлларның торышы да тел тидерерлек түгел. Су белән тәэмин итүдә дә, урамнарның яктыртылышында да өзеклекләр булмавын билгеләп үтә авыл халкы. Бүгенге көндә Тугаш авылында Мулла Нур Вахитов һәйкәлен төзекләндерү бара. Үзара салымның әһәмияте бик зур дип әйтергә кирәк. Җәмәгать. Шуннан да ул җыелган акча һәм аңа үстәп бирелгән дәүләтнең 4 тапкыр арттырып биргән акчасы безнең территориядә инде ул башка территорияләрдә шулай дип уйлыйм мин. Только авылларны ямьләндерү, төзекләндерү Шиңгенә тотыла. Халык алдагы көнгә өмет белән яши. Җиректәгеләрнең бер-берсенә үзара игътибарлы, ихтирамлы булулары да әллә кайдан күзгә ташлана. Бер-береңә ышаныч булганда таулар да күчереп буладыр ул. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 1 октябрьдә халыкара өлкәннәр көне билгеләп үтелде. 1991 елдан бирле үткәрелүче бу дата бер үк вакытта өлкәннәр 10 көнлегенә старт бирә. Быел декадада нинди чаралар үтәчәк? Алдагы сюжетыбыз шул хакта. Районда өлкәннәр 10 көнлеген елдагыча зурлап, масса күләм чаралар белән билгеләп үтү планлаштырылган иде. Коронавирус пандемиясының белгечләр фаразлаган икенче дулкыны күтәрелү сәбәпле чаралар планына үзгәрешләр кертелүе билгеле булды. Булар хакында телефон элемтәсе аша район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов сөйли. Зур очрашулардан без быел баш тартырга булдык. Башка елларда без инде юшмасы беткән, читтән кайткан өлкәннәрне, пенсионерларны район культура йортына чакырып, кунак итәйдек. Мәдәни чаралар уздыра идек. Быел да бу чараны уздырырга уйласак та, мәләки менә шул вакыйгат уздырмаска безгә мәҗбүр итә, без моннан баш тарттык. Һәм без башка елларда гысманлык быелда ишек алды бәйрәмнәрендә уздырырга планлаштырган идек. Шулай ук шушы шир таралу сәбәпле быелда бу чараны уздырудан тукталып торабыз. Өлкәннәр 10 көнлегендә үткәреләчәк масса күләм чаралардан баш тарту беренче чиратта өлкәннәрнең сәламәтлеге турында кайгырту йөзеннән эшләнә. Ә менә 3 октябрь шимбә көненә билгеләнгән ярминкә ачык һавада булганлыктан узачак. Анда нигездә авыл хуҗалыгы продуктлары тәкъдим ителәчәк. Ярминкәгә инде мөмкин кадәр килә алган кадәр өлкәннәрнең килүен сорыйм. Әмма ләкин анда тиешле саклану чаралары булырга тиеш. Маска һәм перчаткалар киеп килергә кирәк. Бер-беребез белән кучаклашып, күрешмәскә, ара дистанция сакларга кирәк. Без үзебезнең сәламәтлек сакларга тиеш. 10 көнлек дәвамында җәмәгать мунчасында бушлай, чәч тарашханәләрдә ташламалы бәяләрдән хезмәт күрсәтү планлаштырыла.
Барлык оешмаларда да өлкәннәрне котлау, хөрмәтләү уздырылырга тиеш. Билгеле, бүгенге вазгыяттан чыгып, һәр коллектив аның форматын үзе сайлый. Шунысын да онытмыйк. Өлкән буын вәкилләре 10 көнлек чорында гына түгел, балалары, якыннары һәм хезмәттәшләре тарафыннан даими игътибар һәм кайгырту тыйып яшәргә тиеш. Бүгенге пандемия шартларында бу аеруча мөһим. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Өлкәннәр 10 көнлегендә борлык шеш тарашханәләрдә һәм җәмәгать мунчасында ташламалы хезмәт күрсәтү каралган. Мунча өлкәннәргә бушлай хезмәт күрсәтә һәм 12 сәгать 30 минуттан кичке 7-гә кадәр эшли. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен аерым көннәр билгеләнгән. Җәмәгать мунчасының эш графигы белән безнең коллегаларыбыз да танышып кайтты. Мөслимдә 2016 елның августыннан яңа мунча эшли башлады. Бинаның сафка басуына район үзәгендә яшәүчеләрнең, аеруча өлкәннәрнең сөенече зурдан булды. Маңыншы қойда туры келе, шунда кіредірек мұншаны. Бұл мұншаны бізді шушынды мұншаға теңдірген үшін қожаларға бек зор рахмет. Исән сау болып ішлесінлер мұнша ұзын ғұмырлы болсын. Хезмәт күрсәтүдә ташламаларда кулланыла. Өлкәннәр декадасында һәм инвалидлар декадасында хезмәт бушлай күрсәтелә. Мунчага аракы эчкән кеше кертелмәде, администратор Илгизәр Җәлалова. Бик озак көткән һәм күп хезмәт бәрабәренә барлыкка килгән бу җәмәгать мунчасының үз-үзен оклап, озак яшәвен тели райондашларыбыз. Понедельник, вторник безне выходной, среда санитарный көн, четверг, пятница, суббота, хатын-кызлар көнне, воскресенье, мужской көн. Шул, шулай эшләбез. Безнең масочная система хәзер, пожалуйста, безнең маскалар бар, әбиләр, бабайлар маска белән керәләр. Мунчага бик еш йөрмим, минем балалар бар, балаларга барып йөрим. София белән керәм инде иптәшкә. Бер караганда теге прогулка кебек тә, рәхәт тә булуы бик әйбәт, конечно, булып торсын, эшләп торсын. Рәхәт, матур күңелле. Мунчада көненә 10-15 кеше юына. Парлану бүлмәләре киң, иркен юыну бүлмәсе, душы, бәдрәфе бар. Биредә гаилә белән керү өчен 300 сум, гомуми бүлмәдә юыну өчен 100 сум акча түлисе. Кил дә тәнеңә һәм җаныңа шифа алып кит. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Мөмкинлекләре шикле гражданнарга хөкүмәт социаль ташламалар тәкъдим итә. Социаль пакет дигәндә ташламалы санатор курорт дәвалануы, даруларны бушлай алу һәм юл чыгымнарына ташламалар күздә тотыла. Социаль пакетны куллану яки кулланмауны кеше үзе сайлый. Шунысы бар, сайлау хокукы 1 октябрьгә кадәр бирелә. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. 2020 елның 1 октябрына кадәр федераль ташламалардан файдаланучылар 2021 елга социаль хезмәтләр җыелмасын сайларга яки оннан бош тартып акча алырга тиешләр. Ялгышмыйча дөресен сайлау бик мөһим мәсьәлә. Напомним, что набор социальных услуг входит у нас 3 услуги. Это бесплатное получение лекарств по рецептам врача, бесплатный проезд на пригородном железнодорожном транспорте и, конечно, санаторно-курортное лечение. Социаль хезмәтләр җыелмасының бәясе ел саен индексацияләнеп тора. Бүгенге көндә ул 1155 сум 6 тиенне тәшкил итә. Шуның эченнән дарулар 889 сум 66 тиен, санатор дәвалану 137 сум, транспорт чыгымнары 127 сум 77 тиенне тәшкил итә. От соцпакета отказываться, потому что если дорогие лекарства, то мы не можем получить по этому соцпакету, а те, которые лекарства есть, они, когда приедешь, не всегда бывают. Приехать нужно через неделю, может на следующей неделе, нам очень неудобно, и покупаем за наличные. Мен клубтарна önde bronхиальный астма şiiri bilen şiirliyim. Bunulsa grup, 3. grup invalid. Bunulsa darular almışa okşasını aladırım. Hadir indi buna больницада ятарга туры килә, дневнойга җөргә туры килә. Дарулар аптектан үземәгенә алган акчага алуы кыйбатка төшә. Социаль хезмәтләр җыелмасы алуга хокукны агымдагы елның 1 октябрына кадәр генә торгызырга була. Бу датадан соң соцпакет алу хокукын ел дәвамында алу мөмкин булмаячак. 2020 елда бушлай дарулар алган гражданнарга пенсия фондына гариза язуның кирәге юк. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе. Җәйге көзге бакча эшләре коронавирусны арткы планга күчерде кебек. Куркыныч вирус әллә онытылып, әллә тукталып торды. Бу көннәрдә коронавирус турында сөйләүчеләр күбәйде. Вируслы пневмония белән авыручылар саны да артты. Халык авырудан сакланамы? Саклану өчен нәрсә эшли? Сораштыруыбыз шул хакта.
Илдә пандемия игълан ителгәч, халык бер ара саклану чараларына өстенлекне биреп, маска перчаткалардан йөрү гадәтен үз иткән иде. Карантин режимы йомшартылганнан соң, күпмедер җиңел сулап куйгандай булдык. Соңгы көннәрдә куркыныч авыруның кабат баш калкытуы, белгечләр фаразлаган икенче дулкынның күтәрелүе билгеле булды. Халык бу турыда ни уйлый? Саклану чараларын күрәме? Пандемиядан инде саклану чараларын сәламәт яшәү рәвеше дип уйлыйм инде мин, физик тәрбия укытучысы буларак инде. Шулай ук дорылар да кирәктер инде, витаминнар организмга кирәкле булган инде шул. Әмма сез үзегез ничек сакландыгыз һәм гомумән? Миндә рационда витаминнар күбрәк хәзерге вакытта теге көзгә кергәндә дигәндә, ягадан кыштан чыкканда. Пневмония чираклары арта баруын инде көн сайын ишетеп торабыз. Шуңа күрә инде саклык чараларын үзебез күрәбез, масса күләм чараларга бик йөрмәскә тырышабыз. Һәм инде калганнарны да шулай эшләргә чакырабыз инде, масса күләм чараларга бик йөрмәенчә, маскаларны киеп йөрсәгез иде, һәрберебез сәламәт булып яшәргә язсын. Саклануны дәвам итәбез инде. Кешеләр белән бик якын очрашмаска тырышабыз. Һәм садикта эшләгәнлектән инде анда да бүтән чараларны саклап торабыз. Балаларга, әти-әниләргә кисәтеп торабыз. Саклану чаралары күрәбез инде. Шигенергә уйламасалар, көздә метен тагын гаять иделәр. Шулай. Сакланырга кирәк, тырышырга кирәк. Әмма балалар бакчаларында сез нинди саклану чаралары күрәләсез? Ата-аналарны бик кертмәйбез инде. Үзебез менә магазиннарга кергәндә, больницаларда маскалардан йөрибез инде. Сакланганны Ходай сакларым дигән. Менә шуны сакланабыз инде. Маска киябез, менә нәрсә ничек сакланабыз. Вирус белән үлүчеләр дә булды, сөйләп ятучылар булды, телеп чыгучылар да булды. Мөслим больницасына. Команда бара дип әйтәләр бит, телевизордан да әйтәләр. Шулай булгачтан сакланырга кирәк дип уйлыйм. Һәрбер кеше үзен үзе сакламаса, аны беркем дә сакламый бит инде. Шуңа күрә һәрбер кеше үзен үзе саклап, исән-имин булсыннар. Коронавирус авыруы кабат баш калкыткач планлаштырылган чаралар планына да үзгәрешләр кертеләчәк. Аларның күбесен уздырудан баш тартачакбыз. Ни дисәң дә, өлкәннәрнең сәламәтлеге беренче планда торырга тиеш. Масса күләм чаралар вакытында социаль дистанция булдыру, шәхси саклану чараларын куллану сорала дип хәбәр итә табиблар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 26 сентябрь көнне татар телен беләм дип санаган һәркемгә үзен сынап карау мөмкинлеге тудырылды. Бу көнне бөтен дөнья татарча диктант акциясе үтте. Акциядә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Бөтен дөнья татарча диктант акциясенә мөслимләр актив кушылды. Диктантка мизгел яшьләр үзәгендә старт бирелде. Һәр чарада актив катнашучы яшьләр бу акциядән да читтә калмады. Мизгел яшьләр үзәгендә 10-дән артык райондашыбыз диктант язды. Диктант тексты Ибраһим Газиның Сыерчыклар хикәясеннән алынган иде. Күпләргә акция мәктәп елларын искә төшерде. Мин инде диктант язарга килдем, үземне сынап карарга, үземнең белемемне тикшерергә. Мәктәптән бирле диктант язган юк иде. Шуның өчен килдем. Безнең районыбызның яшьләре бик актив, һәрбер акциядә катнашырга торалар. Шуңа бүгенге татарча диктант язу акциясенә кушылырга булдык. Безнең инде бүгенге әсәр Ибраһим Газиның Сыерчыклар дигән әсәре. Бу көнне районыбыз мәктәпләрендә, үзәк китапханәдә, Җәмигъ мәчетендә дә диктант язу оештырылды. Район буенча 20-дән артык мәйданчыкта диктант язылды. Акциядә 1000-дән артык кеше катнашты. Диктант бик җиңел булды дип тә әйтәлмим, авыр булды дип тә әйтәлмим. Үземнең мәктәп елларына кайтып килгәндәй булдым. Гомумән әйткәндә, бу татарча диктант язу кешеләргә татар телен онытмаска ярдәм итә торгандыр дип уйлыйм. Мезгилнең директоры яшь кадр Харитонов Вадимны поддержать итәр өчен 79 яшымда диктант язарга кердем. Хаталары күптер инде аның, конечно. Чакыруларына рәхмәт. Исән-сау яшәгез, сәламәт булыгыз, сихәт булыгыз. Эшләрегездә уңышлар телим. Яшьләргә үрнәк булып килдем, әби. Диктант язу ошадымы соң? Диктант язу ошады. Әйбәт, хаталары күп микән, юк микән беләсем килә инде. Татарча диктант татар телендә хатасыз язарга өйрәтү, әдәби татар телен кулланучыларның даирәсен арттыру, орфографик һәм грамматик хаталарны тикшерү максатыннан үткәрелә. Диктант нәтиҗәләре 30 көннән соң diktant.tatar сайтында чыгачак. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Үсеп килүче яш буынга рухи әхлакый тәрбия бирү, милли һәм рухи кыйммәтләрне, телебезне саклау мәсьәләләренә багышланган чаралар дәвамлы булды. Җирлегебезгә Балтач районыннан килгән дин әһелләре һәм мөгаллимнәр мәгариф учреждениеларында балаларга рухи әхлакый тәрбия бирүгә багышланган семинар киңәшмәдә катнаштылар. Теманың дәвамы Әлфинур Нугманова репортажында. Яхшы бала, тәрбияле бала. Яхшы җимеш, нинди агачтан була? Яхшы агачтан. Ата-ана хакы, иманлы бала тәрбияләү, гаиләдә хатын-кызның төп миссиясе. Моңа кадәр мәктәпләрдә әлеге нечкә темаларга ачыктан-ачык сөйләшү булды микән? Мәктәпнең төп бурычы балаларны төпле белемле, конкурентлыкка сәләтле итеп үстерү дияргә яратабыз. Ә менә яшь буынны тормышка әзерләү, яхшы әхлаклы итеп формалаштыру ничектер арткы планда калып килде. Сер түгел, бүген бу проблема ата-аналарны, мәктәп укытучыларын гына түгел, җитәкчеләрне һәм ил башлыкларында борчый. Балаларга рухи әхлакый тәрбия бирү мәсьәләсенең район мәгариф системасында игътибар үзәгенә куелуы да юкка түгел. Соңгы берничә ел дәвамында район мәктәпләрендә тормыш дәресләре уза. Алар рухи әхлакый тәрбиягә багышланган дәресләр белән үрелеп бара башлады. Мөслим гимназиясендә 3нче ел инде укучылар өчен рушад дәресләре үтә. Балаларга милли традициялар, әхлак, рухи тәрбия бирә алам икән? Мин халкыма, милләтемә, райондашларыма хезмәтем белән уртаклаша алам икән? Мин кем бу дөньяда? Иң бәхетле кешеләрнең берсе. Аларыбызның киләчәк тормышка әзерләүдә, аларның бәхетле булуына өлеш кертеп яшәргә насип итсен Ходай. Семинарда катнашучылар Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә гендерлы укыту системасы белән танышты. Әхлак дәресләрендә булды. Алар мөгаллимнәргә фикер тәкъдимнәрен дә җиткерде. Укучылар белән аралашты. Балтач районы имам мөхтәсибе ярдәмчесе Рамил Хәзрәт Бикбаев бүген мәктәпләрдә өстәмә белем бирү форматында барган әхлак дәресләрен укыту программасына кертү, аларны төп фәннәр белән бер дәрәҗәгә күтәрү ягын. Мин тәкъдим итәр идем бу дәресләрне аерым дәрес селтәрләрендә, аерым расписаниедә, аерым сәгать булып, ягъни бала бу фәнгә ниндидер теге өстәмә фикер генә түгел, әмма аерым математика аеручы игътибар дигән кебек, мен шуның игътибар икәнлегенә дәрәҗәсенә күтәрү ягында фикер итәм. Бәгендә әхлак дәресләренә Совет чорында да игътибар зур булган. Бүген әлеге дәресләр мәктәптән тыш эшләр үзәге тәкъдим иткән түгәрәкләр кысаларында атнага 4 тапкыр 3 еллык программа нигезендә укытыла икән. Әхлак дәресләрен нигездә лаеклы ялдагы укытучылар алып бара. Алар укыту эшенә алынганчы иң элек үзләре дә дин гыйлеменә өйрәнгән. Балтач районының әхлак дәресләре укытучылары район берләшмәсен җитәкләүче Разия Әхмәтҗанова бала тәрбияләүдә дингә таянуларын билгеләп үтте. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Шундай матур әхлаклы балалар тәрбияләү беренче урында торырга тиеш. Әхлак тәрбиясенә беренче урын бирергә тиеш. Чөнки гүзәл әхлак иң таләп ителә торган әйбер хәзерге заманда, заман таләбе. Татар халкының зыялылары бит Коръәнле, исламлы булганнар, намазлы булганнар. Менә шушы Коръән сүрәләренә әхлак тәрбиясе биргәндә яшырак кайтырга насип булсын, балалар белеп үссеннәр исламның нәрсә икәнен, Коръәннең нинди китап икәнен һәм әхлакларын тәрбияләүдә зур өлеш кертсен шушы. Семинарда эшлекле тәкъдимнәр дә җиткерелде. Әйтик, әхлак дәресләрен мәктәпләрдә укыту программаларына кертү, тәрбия өлкәсендә укытучылар һәм дин әһелләренең кулга-кул тотынып эшләвенә ирешү, әхлак дәресләрен видеога төшереп башкаларга да кулланма итү. Максатыбыз инде бер балага шунда күңеленә тәүфыйк итә, иман нуры салу. Алхамдулилlah, бүген инде җирлегебез бик матур, бик күркәм, бик күп биналар төзелде. Бүген инде binaya ihtiyaç bilmesi gerek, binanın işlerine ihtiyaç gerek. Halkın bugün tüsüne, onun ruhi dünyasına ihtiyaç gerek. Çünkü eğer bizim ruhi dünyamız say hem zayıf iken, nindigine bina çıkıyorsan da, nindigine altın manara çıkıyorsan da, onun faydası şu kadar. Яш буынны иманлы, тәүфиклы итеп тәрбияләүдә ислам диненең роле бәхәссез. Шәригать кануннары бер вакытта да начарлыкка өйрәтмәй. Ислам әхлагы иманны ныгыта гына. Иманлы баланың рухы да, сәламәтлеге дә ныклы була. Ул тыелган һәм начар гамәлләр кылудан ерак тора. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар алда сезне бүләккә җыр тапшыру көтә, бездән аерылмагыз.